Исәнмесез семинарда катнашучылар. Мин Галимуллина Зилия Рашат кызы Казан шәһәре Совет районының 177-нче балалар бакчасында татар теле тәрбиячесе булып эшлим. Бүгенге семинарда үз тәҗрибәм белән уртаклашасым килә. Бүгенге көндә мәктәпкәч яшьтәге балаларның сөйләме сүзләргә бик ярлы. Сүзлек запасы аз, балалар рәсем буенча хикәя төзи һәм укыган әсәрнең эчтәлеген сөйли алмый. Шигырь ятлауда да балада авырлыклар туа. Түбәндәге проблемаларны чишү өчен балалар бакчасында күп төрле алымнар һәм технологиялар кулланабыз. Синклейн уен технологиясын куллану да минемчә бу проблеманы күпмедер дәрәҗәдә чишергә ярдәм итә дип уйлыйм. Бу технология мәктәпләрдә укытучылар тарафыннан актив рәвештә кулланыла. Балалар бакчасында да уен формасында синклейн төзүне өйрәтергә мөмкин. Димәк, нәрсә соң ул синклейн? Синклейн сүзе француз теленнән тәрҗемә иткәндә 5 еллык шигырь дигәнне аңлата. Рифмалы гади шигырь генә түгел, билгеле бер кагыйдәләргә таянып иҗат ителгән һәм рифмага салынмаган кыска әсәр. Ул предметны, төшенчәне ачыклый. Ни өчен соң синклейн технологиясе? Синклейн методы образлы сөйләм телен үстерергә ярдәм итә. Ул зур күләмле информация арасыннан төп фикерне, гомумләштерүче сүзне эзләп табуга, аның сыйфатларын билгеләргә һәм нәтиҗә ясарга, кыска итеп фикерне белдерергә өйрәтүгә юнәлдерелгән. Синклейн технологиясенең актуальлеге түбәндәгеләрдән гыйбарәт. Тема буенча лексик материал үзләштерелә, сүзлек байлыгы арта. Эчтәлекне кыскача сөйләүгә әзерли. Балада яңа иҗади, интеллектуаль мөмкинчелекләр ачыла һәм бала үзен шагыйрь итеп хис итә. Сөйләм телен, хәтерне, игътибарлылыкны, фикерләрне үстерә һәм камилләштерә. Шулай уен алымы булып санала, бөтен бала да яза ала. Синклейн төзү уенга корылган. Шуңа да ул бик кызыклы, мавыктыргыч һәм файдалы. Синклейн язу тәртибе белән таныштырып китәсем килә. Беренче елда теманы ачыклаучы сүз, ул гадәттә исем, кем һәм нәрсә соравына җавап бирә торган сүз. Ул бер сүздән тора. Икенче елда теманы сурәтли торган ике сыйфат бирелә һәм нинди соравына җавап бирә. Ягъни ул беренче елдагы сүзнең билгесен ачыклый. Өченче елда синклейн темасына хас булган өч фигыль һәм нишли соравына җавап бирә торган сүз. 4нче елда теманың эчтәлеген ачучы фраза, җөмлә, ул баланың темага мөнәсәбәтен күрсәтә. 5нче елда баланың темага карата үз фикерен бер сүз белән чагылдырган нәтиҗә. Без аны икенче төрле дип әйткәндә сүз ассоциация дип тә әйтә алабыз. Мәктәпкәч яшьтәге балалар белән синклейн төзегәндә төгәл кагыйдәләргә таянып төзү мәҗбүри түгел. Моны истә тотыгыз. Әйтик, 4нче елда җөмлә 3тән алып 5 сүзгә кадәр торырга мөмкин. 5нче елда бер сүз урынына 2 сүз дә рөхсәт ителә. Башка сүз төркемнәрен куллану да мөмкин. Мәктәпкәч яшьтәге балаларны синклейн төзергә өйрәткән вакытта иң беренче чиратта бу кем, бу нәрсә, нинди, нишли сорауларына җавап бирә торган уеннар белән таныштырырга кирәк. Бу сораулар үз чиратында балаларны телгә өйрәткән вакытта даими рәвештә дәрестә яңгырый. Сораулар бирү ярдәмендә балалар төп фикерне аерып алырга өйрәнәләр. Сорауларга җавап биреп, билгеле алгоритм буенча үзләренең рифмага корылмаган шигырьләрен иҗат итәләр. Нинди дә булса, лексик теманы үткәннән соң без дәрестә кабатлау максаты белән балалар белән дәрестә еш кына синклейннар төзергә өйрәнәбез. Мәсәлән, әтәч сүзен алыйк. Балалар тарафыннан төзелгән синклейн. Беренче елда исем әтәч, икенче елда аның билгесен белдерә торган ике сүз. Нинди әтәч? Зур, кызыл. Өченче елда аңа карата 3 фигыль. Әтәч нишли? Җырлый, кычкыра, йоклый. 4нче елда әтәч сүзенә карата баланың мөнәсәбәте. Әтәч иртә белән кычкыра.
Һәм 5-нче елда әтәч сүзе ишетүгә баланың күз алдына нинди сүз килеп баса. Бу очракта сүз ассоциация тавык белән тасвирлана. Шулай песи сүзе. Песи нинди кечкенә, чиста. Песи нишли? Эшә, утыра, йоклый. Минем песи бик матур. Һәм 5-нче елда сүз ассоциация дус. Демәк, песи баланың дусты булып тора. Баланың иҗади эшчәнлеге нәтиҗәсе буларак Синквейн тартмасын булдырырга мөмкин. Монда төрле лексик темалар, каралган мультфильмнар, укылган әкиятләр һәм хикәяләр буенча төзелгән Синквейннар тупланыла ала. Синквейн төзегәндә балаларга бирелгән биремнәр төрле булырга мөмкин. Мәсәлән, без аның беренчесен әле генә карадык. Лексик теманың бер сүз предметына яки төшенчәгә карата Синквейн төзү. Шулай ук әзер булган дидактик Синквейн буенча андагы сүзләрне һәм җөмләләрне кулланып кыска гына хикәя төзү. Мәсәлән, бөек шагыйрыбыз Габдулла Тукайга карата Синквейн төзелгән. Шушы Синквейнда кулланылган сүзләр белән кыска гына Габдулла Тукай турында хикәя төзергә була. Шулай ук тагын бер биремнәрнең берсе Синквейнның бирелмәгән өлешен ачыклау максаты белән тулы булмаган Синквейнны калган мәгълүматка таянып теманы ачыклау. Әйтик, Синквейнның 2-нче, 3-нче, 4-нче һәм 5-нче юлы билгеле беренче сүзне Синквейнның темасын табырга кирәк. Түбәндәге Синквейнга карасак, 1-нче елда бала сүзе яшеренгәне күренеп тора. Мондай Синквейнны кире Синквейн дип тә атыйлар. Баланың сөйләм теле дәрәҗәсе югарырак булган саен Синквейн кызыграк төзелә. Синквейн төзүне игә эш итеп тә бирергә була. Бала әти-әни белән бергәлектә предметка карата башта рәсем ясый һәм аңа Синквейн төзи ала. Әти-әни белән бала каралган мультфильмнар, укылган әкиятләр һәм хикәяләр буенча шулай ук Синквейн сандыгын да булдырырга мөмкин. Гомумләштереп әйткәндә, Синквейн уен технологиясе баланың сөйләм теле үсешенә ярдәм итеп кенә калмый, аның танып белү эшчәнлеген активлаштыра, шәхси мөмкинчелекләрен ачыкларга һәм үстерергә ярдәм итә. Хөрмәтле семинарда катнашучылар, сезгә ясаган чыгышым файдалы һәм кызыклы булыр дип өметләнеп калам. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт.